Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мы поехали сегодня в Волынск, в школу. Я ему передала 60 тысяч остатки. 60 тысяч рублей. Да. Ришвәтче тоткарланган, улы машина йөртү таныклыгы алу өчен акча бирергә теләгән. Барлык федераль һәм республика программалары тормышка ашырылды. Дәүләт гарантияләре программасы тулы күләмдә үтәлде. Медицина киңәшмәсе. 2025 елда Азнакай районында 51 меңнән артык кеше табиб ярдәме алган. Бұл турнирлар үтсін инде. Чөнки хәзерге моментта молодежьга бу бигрәк тә спортка тартылырга бирә. Һәм инде бу турнирда җиңәргә генә киләсе килә инде. Яшь спортчылар көч сынашты. Әлбәттә хоккей, акробатика һәм йөзү буенча ярышлар узды. Җиңел машина таныклыгы бәясе артык югары булып чыга. Бер хатын кыз күптән теләгән машина таныклыгы алырга теләп, арадашчы аша автоинспектор белән килешергә тырышып карый. Ләкин руль артына утырасы урынга гаепләнүчеләр эскәмиясенә утыра. Вазифаи затка шактый күләмдә ришвәт бирү турындагы эшне бүген шәһәр судында карадылар. Доверяете государству? Да. Защита. Гаепләнүче Чаллы шәһәрендә яшәгән. Белемнәрен һәм күнекмәләрен тикшермичә генә бу категорияле машина йөртү таныклыгы алырга теләп 2024 елның июлендә ул җинаятьчел килешү төзи. Үз гамәлләренең хокукка каршы булуын аңлап, арадашчы аша дәүләт органының вазифаи затына юхиди хезмәткәренә 60 мең сум күләмендә акча тапшыра. Забрал меня. Мы поехали сегодня в Волынск, в школу. Я ему передала 60 тысяч остатки. 60 тысяч рублей. Да. Үзенең аңлы гамәлләре белән гаепләнүче Россия Федерациясе Җинаять кодексының 291 маддәсенең 3-нче өлешендә каралган җинаять кыла. Законсыз гамәлләр кылуын белә торып, вазифаи затка арадашчы аша шактый күләмдә ришвәт бирә. Вакыйга шартларының кайберсенә ачыклык кертү өчен судта бу эшне алып барган тикшерүченең күрсәтмәләрендә тыңлыйлар. В ходе обыска у него был изъят мобильный телефон, получается. По контактам мы смотрели людей, вызывали и смотрели, кто расскажет. Ее позвали, она сама добровольно сообщила о совершенном преступлении, написала явку свою и в дальнейшем сотрудничала и изобличала. Яклар йомгаклау стадиясендәге чыгышларына әзерләнү өчен суд тәнәфес игълан итә. Киләсе утырыш 17 мартта узачак. Закон буенча, әлеге гамәл өчен 30дан 60 тапкырга кадәр ришвәт күләмендә штраф яки 30 тапкырга кадәр ришвәт күләмендә штраф белән 8 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Асунриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда 2025 ел эшчәнлеге нәтиҗәләре буенча район медицина советының киңәйтелгән утырышы узды. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илнур Сибгатов, сәламәтлек саклау өлкәсенең ветераннар профсоюзы активы, врачлар, шәфкать туташлары, административ хуҗалык бүлеге хезмәткәрләре катнашты. Җыелышның көн тәртибе буенча хисап елында башкарылган эшчәнлек хакында доклад белән баш табиб Илдар Шихапов чыгыш ясады. Сәламәтлек саклау һәм демография милли проекты буенча барлык юнәлешләрдә уңышлы үтәлде. Барлык федераль һәм республика программалары тормышка ашырылды. Дәүләт гарантияләре программасы тулы күләмдә үтәлде. Азнакай үзәк район хастаханәсе күп профильле сәламәтлек саклау учреждениесе. Аның составында 203 урынлык стационар һәм 26 урынлы көндезге бүлек эшләп килә. Амбулатория ярдәме район буенча алганда 54 бүлекчәдә күрсәтелә. Ашыгыч медицина ярдәме хезмәте 5 бригада белән алып барыла. Хисап елында барлыгы 51 меңнән артык кешегә медицина хезмәте күрсәтелгән. Шул исәптән 14 меңнән артык өлкән яшьтәгеләр, 26 мең хезмәт яшендәге кешеләр, шулай ук 11142 бала белән профилактик тикшерүләр үткәрелгән. Сәламәтлек саклау министры урынбасары Илнур Сибгатов еллык күрсәткечләргә үз бәясен биреп, барлык медицина хезмәткәрләренә уңышлар теләде. Утырыш эшенә йомгак ясап, район башлыгы Марсель Шайдуллин хезмәт коллективына рәхмәтен белдерде. Очрашу ахырында бер төркем медицина хезмәткәрләренә төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бөгілменің 14-ші Хади Атласы исеміндегі гимназиясында мәктәп театр коллективларының сәйер шәһәр күләмендегі фестивалі болып узды. Онда 13 мәктәпнің театр бірләшмәләре катнашты. Балаларның артистлык талантларын Айсылу Миңнебаева карап кайтты. Бу сәйер театрлар фестиваленең муниципаль этабын. Ул укучылар арасында сәләтле балаларны барлау, аларда татар телен үстерүгә кызыксыну уяту, балаларның иҗади мөмкинлекләрен тормышка ашыру максаты белән уздырыла. Башта бәйге мәктәпләрдә уздырылган. Барлыгы бүген 13 балалар театрлары килде. Килә алмаган театрларны без үзләренә барып караячакбыз инде. Бүгенгесе театрның темасы Тукайга багышланган, чөнки безнең Тукайның 140 еллыгы тууына инде. Һәм шулай ук сугыш турындагы драматургларның хикәяләрендә аларга тырыштылар инде. Шуңа күрә бүген бездә зур театр бәйрәме. Иңнәр арасында Мустафа Өнҗәл исемендәге лицей укучылары да бар. Алар Габдулла Тукай темасын сайлап алганнар. Бүген Тукай мәдрәсәдә дигән спектакль белән без килдек. Мин Тукайның угъянасы ролендә уйныйм. Мин театрларда күп катнашам. Спектакльләр белән Казанга, Әлмәткә барганыбыз бар, урыннар алганыбыз бар. Бәйгедә шәһәр укучылары гына түгел, авыл мәктәпләре артистлары да бар. Кодашның Кояшкай театр коллективы күпләргә таныш. Без ел сайын сәйер бәйгесендә катнашабыз һәм зур җиңүләргә ирешәбез инде кайберләрендә. Менә бу елда без бик теләп Тукайның юбилеена багышлап, аның әкиятләре турында инде үзебезнең театрыбызны куябыз. Ул без Дәвәнидә кунакта дип атала. Балалар бик теләп театр түгәрәгенә йөриләр. Һәрберсе үзенең роленә костюмнар әзерли. Балаларның чыгышы тамашачыны да, мәртәбәле жюрины да битараф калдырмады. Балалар аларны үз чыгышлары белән көлдерделәр дә, шатландырдылар да. Нәтиҗәләр буенча 18-нче балалар бакчасы, 4-нче мәктәп, Кодаш һәм Наратлы мәктәбе, 14-нче гимназияның театр төркемнәре җиңүче дип табылды. Алар зона ара ярышта Бөгелмәне тәкъдим итәчәк. Айсылу Миңнебаева һәм Яхин яңалыклар вакыты Лучшь Әлмәт телекомпаниясе. Кеш җитезлек, максатчанлык. Ознакайда 15-нче кышкы авыл яшьләре спартакиадасы булып узды. Инде матур традициягә әверелеп килгән ел саен авыл җирлекләрендә оештырыла торган мондый чара быел бераз үзгә форматта уздырылып, спартакиадада төрле авыл җирлекләреннән 250 кеше катнашты. Сынаулар спортның 6 төрен клачлады. Бу хакта тулырак мәгълүмат белән Эльмира Шәрифуллина таныштыра. Спорт бәйрәменең тантаналы өлешендә район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов барлык катнашучыларны сәламләп, спортчыларга уңышлар теләде. Менә инде яшьләр көтеп алалар, әзерләнәләр ел буе. Безнең инде районыбызда бөтен шартлар килгән спорт белән шөгыльләнергә. Менә шәһәрдә инде бик күп биналар, без монда берничә менә максат итеп куйдык. Шушы 1-2 ел эчендә спорт залларны менә Уразайда, Әсәй, Әлкәй берничә авылда безнең спорт залларда ремонт эшләрен эшләп, һәм безнең максат бөтен авылда да спорт заллары эшләргә тиеш. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, спартакиада үткәрүнең максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, иң көчле спортчыларны ачыклау. Районның агрария яшьләре оешмасы җитәкчесе Гөлназ Исламова Әгерҗе авыл җирлеге командасы составында катнаша. Алар башка елларда да уңышлы чыгыш ясаган. Быел командада безнең 15 кеше, безнең инде аркан тартучылар бик көчле команда җыелды. Арым Ресиков тоже гер күтәрү буенча һәм дә ГТО буенча менә мин үзем катнашам, Алла бирсә. Урсай авылы яшьләре дә бирешергә җыенмый. Бүген без команда белән килдек. Авылыбызның актив яшьләре елда катнашабыз. Теге елны без 6-нчы урындayык. Без инде быел да шушы зур уңышларга ирешербез дип ышанып килдек. Без инде бу шушы спартакиада безнең җирлек өчен, безнең районыбыз өчен бик кирәк. Мәлбагыш авыл җирлеге башлыгы Азат Әхмәтшин мондый чараларны үткәрү авыл яшьләрен берләштерә, дуслаштыра, сәламәт яшәү рәвеше алып баруга стимул бирә дип фикер йөртә. Biz Мәлбагыш командасы узган елны 3-нче урын алган, бу ел менә тагын җиңү артыннан килдек. Команда полным составы, барыбыз да җыелып беттек. Һәм инде күтәренке кайфта. Мондый чараларны безнең өчен бик кирәк, яшьләр өчен кирәк, шулай күрешергә, күрше авыллар белән күрешеп, аралашып яшәр өчен инде. Спорт бәйрәмендә уенчылар да, җанатарлар да бик актив булды. Һәркем үз якыны, үз командасы өчен дәрт-дәрман көч биреп торды. Гомуми нәтиҗәләр буенча Шалпы авыл җирлеге һәм Тымытык командалары 8 очколар җыеп 1-нче урынны бүлеште. Актүбә бистәсе командасы 2-нче урында булды. Лаеклы 3-нче урынны Мәлбагыш авылы командасы яулады.
Җиңүчеләрне кубок, медальләр һәм акчалата сертификатлар белән бүләкләделәр. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Әлмәттә дә күп төрле спорт ярышлары узды. Булар югары мактамада авыл яшьләре арасында хоккей ярышы. Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейда акробатика һәм йөзү буенча турнирлар узды. Барысы турында тулырак хәбәрчебез Алсу Ахмәтҗанова материалларында. Это наша традиция, которая проводится в нашем сельском поселении с 2010 года. Югары мактама авылындагы авыл яшьләре арасында хоккей турниры Инсаф Вәлиулла Рәхимов истәлегенә багышланган. Инженер-технолог, техник фәннәр кандидаты, атказанган нефтче туган авылы үсешенә дә соллы өлеш керткән кеше. Яшьләр аны спорт баталияләре белән искә алу өчен бозга чыкты. Инсаф абый 1948 елга инде 63 яшендә вафат булды. Гомере буена шушы авылда яшәде. Авыл халкының мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәде дип әйтергә була инде. Бузда 4 команда очрашты. Лениногорск районы Куакбаш авылы егетләре, югары мактама, Урсала, Бишмунчадан килгән командалар җиңү өчен көрәштеләр. Хоккей корты тирәли үз хоккейчыларына җан атарга килгән ата-аналар, дуслар, авылдашлары. Авыл яшьләре сүзләренчә, хоккей уйнау өчен стимул кирәк. Аны бары шушы авыллар арасында булган тигез көчле хоккей ярышларында алып була. Хоккей для души, хобби. Кыш көне нишлисең инде? Хоккей уйныйсы килә. Бу турнирлар үтсен инде. Чөнки хәзерге моментта молодежьга бу бигрәк тә спортка тартылырга бирә. Һәм инде бу турнирда җиңәргә генә киләсе килә инде. Югары мактама авылы җирлеге башлыгы Нияз Нуриев сүзләренчә, әлеге очрашу ел саен үткәрелә. Бердән бу авыл яшьләрен спортка тарту булса, икенчедән авыллар арасындагы дуслыкны саклауга мөһим чара ди ул. Үзенә күрә бер бәйрәм, шушындый чаралар үткәргә булышкан чанан семьясы менә аның улы Рәхимов Илгиз Инсаф улы һәм бер туган әнисе Рәхимов Илдар Вәли улы була инде. Аларның спонсоры иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Тахиров исемендәге 1-нче лицейда йөзү буенча масштаблы ярышлар узды. Иң тиз йөзүче исемен яулар өчен Әлмәткә республикадан 220-дән артык 7-12 яшьлек спортчы килде. Кайберләре берничә дистанцияга йөзә. Спортсмены принимают участие на дистанции 50 метров. Спортчылар 50 метр баттерфляй, 50 метр аркада, 50 метр брас һәм 50 метр ирекле стилендә катнашалар. Шулай ук спортчылар 100 метрга комплекслы йөзүдә һәм 8 тапкыр 50 метрга ирекле стильдә эстафетларда катнашачаклар. Плавание 8 по 50 метров вольный стиль. Таблода секундлар бәяләүнең бер өлеше генә. Хөкемдарлар коллегиясе йөзү техникасын һәм хәрәкәт пластикасын игътибар белән күзәтә. Минималь кагыйдә бозу монда нәтиҗәне юкка чыгарырга мөмкин. Яшь йөзүчеләр өчен бу мөһим дәрес. Монда тизлек кенә түгел, әле техникага да басым ясарга кирәк йөзгәндә. Я хожу уже 6 лет, много соревнований прошло, и нужно не переживать и всегда верить в себя. Әлеге йөзү ярышларын оештыручылар 23 февраль һәм 8 март бәйрәмнәренә багышлап үткәрделәр. Шул уңайдан үзенең 40 елдан артык гомерен балаларны йөзәргә өйрәтүче тренер Рәмзия Никулинканы тәбрикләп киттеләр. Бүген ул лаеклы ялга чыгу алдыннан җитәкчеләреннән рәхмәт хаты алды. Дельфин йөзү бассейнында мин 41 елдан артык эшләдем. Күп балаларны йөзәргә өйрәттем. Мин аларда бу спорт төренә мәхәббәт уятырга тырыштым. Алар аны гомере буена йөртсеннәр дип тырыштым мин. Чтобы они несли его по жизни. Бу чараны ярышлар дип түгел, көч һәм моторлык бәйрәме дип тә атарга була. Турнир дистәләгән катнашучыларны берләштерде. Катнашучылар арасында иң яше 3 яшьлек Ева. Аның белән бергә чыгыш ясаучы кыз да Ева исемле. Дулкынлануга карамастан, кызлар мотор һәм дөрес осталыкларын күрсәтте. Я люблю акробатику. Акробатика дает силу. На соревнованиях можно получать медали, первое место, грамоты.
Турнирга Qozondan 42 яш акробат килде. Тренерларның берсе Марина Щеголева баланың һәр чыгышын үзенеке кебек кабул итә. Тренерлар техника өчен дә, баланың психологик торышы өчен дә борчыла. Зур зал, музыка, хокымдарлар, тамашачылар. Бала өчен бу зур басым, ди ул. Ну, волнение всегда есть, особенно за детей. То есть вот сейчас... Һәр вакыт дулкынлану бар, бигрәк тә балалар өчен. Ягъни без балалар өчен көчле булырга тиеш. Алар моны сизсеннәр өчен. Балаларга әлеге ярышлар бик кирәк. Кайгыралар инде, ләкин монда катнашу зур тәҗрибә. Нервничают, и мы тоже за них переживаем. Неважно, какое будет выступление, в любом случае они молодцы. Акробатика кечкенәдән дисциплинага өйрәтә. Төркем күнегүләрендә иң мөһиме ышаныч ди спортчылар. Монда физик көч кенә түгел, сүзсез партнерны тою да мөһим. Без хәзер икенче залда. Монда катнашучылар күнегүләрен кабатлы тренировкалар алып бара. Кайберләре аларны сәхнәгә чыгарга хәзерләнә, ә кайберләре инде бүләкләү тантанасы көтә. Монда инде әзрәк кайгырганнары аларның сизелә. Турнирда алар бер үзләре һәм инде группалар белән дә чыгыш ясыйлар. Турнир тәмамланды, медальләр үз ияләрен тапты, ләкин катнашучылар үзләре белән иң кыйммәтле нәрсә – җиңү һәм җиңелү тәҗрибәсен алып кайтып китә. Алсу Ахмаджанова, Алия Маратова, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән саулыгыз.